Yılmayıp selamlayız sizni Top Klip hit paradında. Hürmetli dostlar, selam barınızga da. Sizersin mi Rafine, jey quyoshi ko'ngillarni irkali yashov kuchi bile. Sizmesке indi jeyge otlap kiru bilen rezilnin keyfi 200%'ga şunduq artdı. Şuna ko'ra yaxshi kayf bilan topshirig'imizni boshlaymiz. Studiyada biz Rafina Ganyulina ham Razil Kamalov. Xayrli saatda. Aytali Razil, hazır senin keyfingni bir ebrda tushira olmayman. Yo'q, albatta. Alaysa men senga shuni aytayim. Bugun bizning klibimiz hit paraddan tushib qolar. Yarar, tag'in aylanib qochashaqmiz biz bu. Birinchidan, ikkinchidan klipni hozir tag'in bir esga tushirib olamiz. Muhabbet yarına qaytdim da bugun men izladim izlaring oylarda ekansen. Zangir ko'kshashkaga o'shatdim ko'zlaring, quloqda yang'iri yaratu so'zlaring. Muhabbet yarına qayt deyip chaqiram, jillarga yarib borimni ortimdan. Yıllarni bag'ishin nasharga yo'rama, qaytayda so'ng tugil so'lama. Muhabbet yarına qayt deyip chaqiram, jillarga yarib borimni ortimdan. Yıllarni bag'ishin nasharga yo'rama, qaytayda aliga so'ng tugil so'lama. Motor manatigidan big zo'r ishonish bilan narsa keladi. Нәрсе булсын инде премьера, яңа клипni qarshi olayıq.
TMTV телеканалының яңалыкларын беренчеләр рәтендә булып беләсең киләме? Алайса безгә кушыл. Telegram, ВКонтакте, YouTube, рәсми сайт. Биредә җырчылар турында соңгы яңалыкларны укый аласың. Уен конкурсларда катнашып бүләкләр ота аласың. Tağın яңгыр, күзләремнең төсен юа. Билгесезлек, җан ишетә тәнем туңа. Йөрәк түрем телгәлидер, яшен камчы. Юатырга телим әллә яңгыр тамчы. Tağın яңгыр юа синең эзләреңнән. Tağın яңгыр юа яшьле күзләремнән. Яңгыр, яңгыр, тукта әле тынычлан син. Хисләр кайнар, сүндерергә тырышма син. Kaldım яңгыр уртасында, ышана алмыйм, хәзер инде туктасына. Синең миндә һич юылмас җылың калган. Хыялларым сине эзли һаман. Тагын яңгыр юа синең эзләреңнән. Tağın яңгыр юа яшьле күзләремнән. Яңгыр, яңгыр, тукта әле тынычлан син. Хисләр кайнар, сүндерергә тырышма син. Tağın яңгыр, tağın бүген күкләр дулый. Бергә чакны күңелемнән сызып булмый. Җан юатыр төсләр әллә калмаганмы? Әллә дөнья шул яңгырдан яралганмы? Tağın яңгыр юа синең эзләреңнән. Tağın яңгыр юа яшьле күзләремнән. Яңгыр, яңгыр, тукта әле тынычлан син. Сүндерергә тырышма син. Яңгыр, тукта әле тынычлан син. Хисләр кайнар, сүндерергә тырышма син. Безнең хит парадта катнашучыларыбыз республикабызның гына түгел, илебезнең төрле почмакларында урнашканнар. Әйе, хәзер җырлаячак җырчы безнең күрше Башкортстан Республикасыннан. Сезгә күрше, ә миңа якташ ул, бик беләсең килсә. Ну, алайса якташыңны матур итеп игълан ит әле иде. Каршы алыгыз, сезнең каршыгызда Азалия Валиева.
Жырларым тик сиңа, мұңнарым да сиңа. Жылы назым болып, елмай тик сен миңа. Сиңа яна йөрәгем, сиңа тибә йөрәгем. Назлы гына язмышым, син, ул син. Сиңа яна йөрәгем, сиңа тибә йөрәгем. Назлы гына язмышым, син, ул син. Сиңа яна йөрәгем, сиңа тибә йөрәгем. Назлы гына язмышым, син, ул син. Сиңа яна йөрәгем, сиңа тибә йөрәгем. Назлы гына язмышым, син, ул син. Назлы гына язмышым, син, ул син. Дуслар, кемнәр әле белмей, җырчыларыбыз өчен телеканалыбызның tmtv.tatar сайтына кереп, тавыш бирергә мөмкин. Кирегез, күрегез һәм яраткан җырчыгыз өчен тавыш бирегез. Алар сезнең терәкне һәм гадел бәяне көтә. Борылып бер күздә салмадым, тилмереп тик бер сүз көткәндә. Әрнемәс дидеңме йөрәгем, ятларга сарылып үткәндә. Сөйәм дип бәгыренә телмәллә, сыңарып хәлләрен белмәллә. Сонаган сап-салкын учакның гөлләрен туздырып йөрмәле. Күкләрне телделәр утлары, күңелдә яшнәгән яшенне. Хисләрем түгелеп китерде, йөрәгем түренә яшердем. Сөйәм дип бәгыренә телмәллә, сыңарып хәлләрен белмәллә. Сонаган сап-салкын учакның көлләрен туздырып йөрмәле. Сөйәм дип бәгыренә телмәллә, сыңарып хәлләрен белмәлә. Сонаган сап-салкын учакның көлләрен туздырып йөрмәле. Сизмәдем дисеңме хисләрен, ник хәзер йөрисең эзләнеп?
Сыңладың кешір деп сұрарға Көңілім қаршында тізленіп Сүйем деп бәғіріне тілмәлі Сыңарып хәлләрін білмәлі Соныған сап-салқын ошақның Гүлләрін туздырып йөрмәлі Сүйем деп бәғіріне тілмәлі Сыңарып хәлләрін білмәлі Соныған сап-салқын ошақның Гүлләрін туздырып йөрмәлі Соныған сап-салқын ошақның Гүлләрін туздырып йөрмәлі Рәзил, син минем яраткан чәчәкләремне беләсеңме ул? Ничә ел тормыш итеп, аны гына беләм инде матурым. Розалар. Тагын бер төр чәчәкләр ошый башлады бит әле миңа. Так, моны блокнотка язып куйырга кирәк. Нинди чәчәкләр инде ул? Лилияләр. Хәзер үк лилияләр табып алып килә алмыйм инде. Ә менә бер лилия бар. Ул да булса Лилия Гимаддинова. Безнең якка барасы юлларың Барысын да яхшы беләсең Уйламый да чык син олы юлга Әгәр килә мине күрәсең Көтәрсеңме диеп син сорама Килеп хәлләремне белеп кит Мәхәббәтле карашларың белән Мине бик бәхетле кеше ит Көтәрсеңме диеп син сорама Килеп хәлләремне белеп кит Мәхәббәтле карашларың белән Мине бик бәхетле кеше ит Сандугачлы иртәләрдә икәү Җитәкләшеп барлап йөрербез Шул чагында бергә булырбыз дип Сөю вәгъдәләрен бирербез Көтәрсеңме диеп син сорама Килеп хәлләремне белеп кит Мәхәббәтле карашларың белән Мине бик бәхетле кеше ит Көтәрсеңме диеп син сорама
Білесіңме, Рафина, нәрсе сүйіндіре? Так, әйтіп қаралы. Татар эстрадасында біздің кебек матур ғайла дуэтлары көп екенлігі. О, бұл дұрыстан да шулай. Шуңа бик тілеп алдағы жыршыларны тәқдим етәбіз. Алар... Гүлназ һәм Исур Шәрипҗановлар. Saylap menler arasından Taptım seni süygen yarım Tigiz bulsun barır yollar Sen bit ming'a yazgan barım Söntermesin qar yangırlar Süyünün qaynar uşağım Bizning kebek bәхетле пар Бармы икән җирдә тагын Тормыш тигез генә бармый Булыр карасы һәм агы Үпкәләшми тату булсак Үдеп китәр авыр чагы Сүндермәсен кар яңгырлар Сөюнең кайнар ушагын Безнең кебек бәхетле пар Бармы икән җирдә тагын Дәшкән саен сөям дия Дәшәселәр килә тагын Синең күзләреңә мингә Мәңге карап туймам ахры Дәшкән саен сөям дия Дәшәселәр килә тагын Синең күзләреңә мингә Мәңге карап туймам ахры Синең күзләреңә мингә Мәңге карап туймам ахры Saylap menler arasından Taptım seni süygen yarım Tigiz bulsun barır yollar Sen bitming'a yazgan barım Сүндермәсен кар яңгырлар Сөюнең кайнар ушагын Безнең кебек бәхетле пар Бармы икән җирдә тагын Дәшкән саен сөям дия Дәшәселәр килә тагын Синең күзләреңә мингә Мәңге карап туймам ахры Дәшкән саен сөям дия Дәшәселәр килә тагын Синең күзләреңә мингә Мәңге карап туймам ахры Синең күзләреңә мингә Мәңге карап туймам ахры Синең күзләреңә мингә Мәңге карап туймам ахры Матурым, сен мені яратасыңмы? Әлбәттә. Сен баяныңны күбрәк яратасың кебек тойыла миңа. Юк инде, мин сезне икегезне дә бер тигез яратам. Ярар. Алдағы жыршыны объявляй мой милай. Каршы алыгыз, Татьяна Ефремова. Эй. Ага. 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 Салют. Так. Зур жиын булырга тора. Казаннан жыршы чакырыбыз. Биючилерни районнан. Мен жырламайм міне. Сен баянда кім ойнай гитарда? Бар, шәй әзірле.
Armiyadan qaytqach, ijrochilar bilan ketgan bo'lsam, gitarada da o'ynab yurgan bo'lar edim. Vatıldım elle. Umr o'tayinde, shu otib traktornikilar. Amin gitarist izleyim. Eyde, oynap ko'rsat. Жарала, жарала дейсіз сіз, мені жаралаймын. Бірінігіне түгеләләй кені. Ай, тихо гүлләй мой милай. Тағы да бірге жүрсек иді шушылай. Тағы да бірге жүрсек иді шушылай. Жаралама сидемелемин айкені. Жарала дибейтуеге сигемеле. Ай, тихо гүлләй мой милай. Тағы да бірге жүрсек иді шушылай. Тағы да бірге жүрсек иді шушылай. Жаралап атайла, жаралапла, біз барайық. Илі жырларыны кәнілік өйібіз. Ай, тихо гүлләй мой милай. Тағы да бірге жүрсек иді шушылай. Тағы да бірге жүрсек иді шушылай. Ай, тихо гүлләй мой милай. Тағы да бірге жүрсек иді шушылай. Келі жырлар болсалай күйібіз. Жаланы шушылай біз бірге жүрміз. Ай, тихо гүлләй мой милай. Тағы да бірге жүрсек иді шушылай. Тағы да бірге жүрсек иді шушылай. Тағы да бірге жүрсек иді шушылай. Bu turmuşda onlar bergen kengеш turmuş yolunda bik zor yardım ko'rsatadi. Әйе, алар күпләребезнең күңелендә. Ул 7 кат үлчә, 1 кат кис, кешегә бер кайчанда рәнҗемә кебек киңәшләрен барыбыз да беләбез. Шулай ук миңа бик нык ошаганы ул бәхетле бул, рәхмәтле бул. Фазлыевларның җырлары да шулай дип атала. Әлеге җырга төшерелгән клипны карап китик.
Yazar aldından oyla, söyler aldından tınla. Yürek bilen hal etkenler her vakit dürüst bula. Bir kimden birini kütüme, sirlerini bilgirtime. Havalarda yıldız sanap, boşqa ömrün öteme. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Телем атыр теләкләреңне, җирләр күкләргә карап. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Телем атыр теләкләреңне, җирләр күкләргә карап. Үзеңне кадерле, дөресен генә сөйлә. Кем генә булса да аңа бары яхшылык телә. Bir кайчан төшмә түбән, тырыш булырга өйрән. Уңышларга ирешүләр барсы тора үзеңнән. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Телем матур теләкләреңне, җирләр күкләргә карап. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Телем матур теләкләреңне, җирләр күкләргә карап. Зарлануны үз итемә, миннән булмый дип әйтемә. Вакытынан алда килеп, бәхет йомгагын сүтемә. Иркен сулап яшәргә, булдырырга яшенәргә. Үрнәк булып, кирәк булып, җирдәге кешеләргә. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Телем матур теләкләреңне, җирләр күкләргә карап. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Телем матур теләкләреңне, җирләр күкләргә карап. Телем матур теләкләреңне, җирләр күкләргә карап. Син беләсеңме, Рафина, Татарстанда ничә район бар? Шуны да белмәскә инде. Татарстан Республикасында 43 муниципаль район бар. Ә менә шул 43 районның кайсылары турында җырлар бар? Барысының да үз җыры бар инде. Аңладым мин сине. Ринат Гыйльфановның җырын тәкъдим итмәкче буласың, шулаймы? Нәкъ шулай. Актаныш кызына дип аталучы клипны каршы алыгыз. Күрүгә ошадың күңелгә, шул күннән башланды мөхәббәт уена.
baqat Көңілден қабатлым Исмеңне дүниямны Ұнытам тек сені көруге Қайын келген шиберлік ол қайын келген Мындай матур güzellikте зор ойыннан Өзгерді болмай махаббат қағидасын Қайын келген шиберлік ол қайын келген Отаныш қызым мен Еркәлейм соғаны Менің кібіклер Білем сенің көп, сенің көп, сенің көп Отаныш қызымнан Жандым исіне Мен оның үшін Бір мезгіл гіне ойын шықтына Отаныш қызымнан Жандым исіне Дүниялар бұлталды Аңламайым не болды, не болды, не болды Отаныш қызым мен Еркәлейм соғаны Мен оның үшін Бір мезгіл гіне ойын шықтына Топ клип хит парады булгач, иң шәп клипларны барайбыз без әлеге тапшыруда. Кара әле Гүзәл Гарафиевның клибын хәтерлисеңме? Су астында төшерелгән эффектлар тагын да үзенә күрә бер тәм өсти, шулай бит? Килешәм әлбәттә. Әгәр дә ничек тә булса әлеге клипны күрмәгән булсагыз, хәзер сезгә дә тәкъдим итәбез. Игътибар экраннарга. Бәхетемә минем булгансың, минем өчен җиргә тугансың. Янәшәмдә бул дип мәңгегә, йөрәгеңә бикләп куйгансың. Җибәрмәмен дисең үзеңнән, саклыйм дисең йөрәк түрендә. Синнән башка берәүне ярата алмыйм кебек үземдә. Иреннәрең синең алдамый, күңел сиңа ышана. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Иреннәрең синең алдамый, күңел сиңа ышана. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Ничек рәхәт сине сөюләр, очрашулар өзелеп көтүләр. Назлы сүзләр белән иркәләп, кочагыңда өреп китүләр. Син булганга күңел күгемдә, якты йолдыз яна бүгендә. Яктылыгы җитәр гомергә. Син сүндермә аны, сүндермә. Иреннәрең синең алдамый, күңел сиңа ышана. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Иреннәрең синең алдамый, күңел сиңа ышана. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым
Білесің Рәзил, Арысланының клибін қарағанда, яки жырын тыңлағанда, шундук мәктәп елларына қайтып келген кебек. Димәк, әлеге жырыны жиренә җиткезеп башкарган ул. Әйдә тагын бер кат тыңлап алыйк әле. Соңгы звонок жыры белән Арсланыны каршы алыгыз. Шоу баса алмый, соңгы звонок тавышын. Һәркем сине күрә алу, бәхет иде классташым. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бераз тыңламадың, сүзсез генә сөюемне, күземнән аңламадың. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бераз тыңламадың, сүзсез генә сөюемне, күземнән аңламадың. Күнде ертен сине көттім, алдан килеп дәрескә. Юкса наук башлый идем, мин сине тәнәфестә. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бераз тыңламадың, сүзсез генә сөюемне, күземнән аңламадың. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бераз тыңламадың, сүзсез генә сөюемне, күземнән аңламадың. Uzun tənəffüs şikəlli, ayırılğan yıllarım. Başlanır da yana dəris, gelirsən күк yılmayıp. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бераз тыңламадың, сүзсез генә сөюемне, күземнән аңламадың. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бераз тыңламадың, сүзсез генә сөюемне, күземнән аңламадың. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бераз тыңламадың, сүзсез генә сөюемне, күземнән аңламадың. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бераз тыңламадың, сүзсез генә сөюемне, күземнән аңламадың. Сүзсез генә сөюемне, күземнән аңламадың. Алга таба дәвам итеп чираттагы катнашучыбызны игълан итер вакыт җитте. Сәйдә Мөхәммәтҗанова һәр атна сайын лайыклылар исемлегендә үз урынын алып тора. Атна сайын ул сезгә үзенең гаҗәеп матур клибын тәкъдим итә. Вакытны озакка сузмыйча сүзне үзенә тапшырыйк.
كنا خيسم كوكا يلدز بولاب sibellerde kapanır sinende yüreğini türende yaşırın yaradım dürülüp yana yıldızlara Minim canda tiksin gına hukayaş bular tularmanda könülüne yaktırır bar dünyan minim hakta uydan yaşırın yaradım üze gazap üze soğuk Şihanada birden bir Tülgəlenə bağır Min sağınam Min sinə sülüb sağınam Senin sırlı dünyan yüreğime dolğan Min yaratam Min seni üzülüp yaratam Келесі жыршыны тәқдим етіп, оның турында қызықлы фактлар айтабыз. Ол автор башқарушы. Ул сәхнәдә сикереп биеп җырлый. Ол өзінің шәхси карьерасына хәтле төрле иҗади юнәлешләрдә булган. Ул Сава районы Мамалай авылыннан. Ол Илнат Фархуллин, каршалыгыз.
şulay yarattım Dilemərgəndə yalğız Ozar deyip sağır Öz-özümünü haman yuvattım Seni sayılaq güngel Süyügüne tügel Soqar buldum ahıra özümdə Aldanğanım bildim Yanğanıqqa kirdim Ni qaşandım ikən sözünə Seni minnem güldüngme Bir qatlı deydingme Mingden birin itken Yarın min Yoğaldı o jingel Tigi canım şunu bel İzlesen de başka Tabarmam Seni sayılaq güngel Süyügüne tügel Soqar buldum ahıra özümdə Aldanğanım bildim Yanğanıqqa kirdim Ni qaşandım ikən sözünə Мәхәббәтнең күзе Соқар була диләр Мин дә сине шулай яраттым Тилемергәндә ялгыз Узар дип сагыш Öz-özümне һаман юаттым Сине sayılaq күңел Сөйүп кенә түгел Соқар булдым ахыра өзümdə Aldanğаным bildim Yanğanıqqa kirdim Ni qaşandım ikən sözünə Seni sayılaq güngel Süyügüne tügel Soqar buldum ahıra özümdə Aldanğanım bildim Yanğanıqqa kirdim Ni qaşandım ikən sözünə Тапшырыбызны искә алыр вакыт килеп җитте. Кайсы җырчыбыз бүген нинди позиция яулаганын исебезгә төшереп китик әле. Yok sizlerge değilenmeye Baş belirge ellemeye Sicile ise hayrattan Min bitine ulem yaradan Yok sizlerge değilenmeye Baş belirge ellemeye Sicile ise hayrattan Min bitine ulem yaradan Dağın yankır yuva Senin izlerinden Dağın yankır yuva Yaşlı gözlerimden Yangır yangır Tuhtale tınışlansın Hisler kaynar Söndürürge tırışmasın Sina yana yüreğim Sina dibe yüreğim Nazlığına yazmışım Siyendi bağrına dilmelle Sınarıp hallerim bilmelle Soğunan sapsalqın uşaqna Güllerin tuzdırıp yürmeli Kıdarsın mı
rehmetle bul Öz tırmışını yara Dilem atır dileklerini Jirler köklerge koram Bäxtli bul rehmetle bul Öz tırmışını yara Dilem atır dileklerini Jirler köklerge kora Baktanış kızımın ışandım hissine Dünya var bu dalda Anlamayım ni buldu, ni buldu, ni buldu Baktanış kızım min Yirgenliğim sığlama Min anın üçün Diplerimiz gülgüne Uyuncu benne Irinlerin senin oldamay Köngül seni aşana Senin жылы nazlı qarашыңынан Sağışlarım yoğalar Соңғы дәріс, соңғы звонок Неге біріз сыңламадың Сөзсіз генә сөюімнен Көзімнен аңламадың Abanır senin de Yüreğini türünde Yaşırın yaradım Dürülüp yana Yıldızlara Seni sayılak günen, süyügüne tügen Sukar buldum ahra özümde Aldanğanım bildim, yanğanıkka girdim Ni kaşandım iken sözüne Rezil нәрсе уйга батты. Туктале Рафина. Киләсе сезонга идеялар туплыйм. Илхам килгән вакыт. Төрле вакытларда килә инде синең илһамың. Тапшырып беткәнне көтеп булмадымы дисең? Язып алырга кирәк, онытылып кала бит. Яра Разил идеяларын яза торсын, ә без әлегә Фирдәүсә Хысаинованың җырын тыңлап алыйк. Balkıp tırsın dünya gürlesin Yoluma gel varıp yüzüme Nurları seyrip minnin yüzüme Sen yoluma baksa gözüme Dünyalarda matur görüne Yoluma gel varıp yüzüme Nurları seyrip minnin yüzüme Sen yoluma baksa gözüme Dünyalarda matur görüne Yaktı bulsun tırmış yolların Şatlılık bilen tutsun tаңların Ayazı bulsun her şak günlerin Tыныш bulsun indi canların Yoluma gel varıp yüzüme Nurları seyrip minnin yüzüme Sen yoluma baksa gözüme Dünyalarda matur görüne Yoluma gel varıp yüzüme Nurları seyrip minnin yüzüme Sen yoluma baksa gözüme Dünyalarda matur görüne
Шулай итеп, барлык җырчының да нинди позицияда икәнлеген ачыкладык. Инде таныш күңел белән тапшырырга нукта куйсак та була. Сезнең белән без Рәфина Ганюлина һәм Разил Камалов булдык. Киләсе очрашуларга тиклем сау булып торыгыз. Пока-пока.